Соңгы вакытта республикада маллар, кыш-кыртлар арасында койсы йыгышлы авыруларның таралу куркынычы зур. Йорт хайваннарын кышларны вирустан саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Көзге ярминкәләрдә, гомумән базарларда ашамлыклар сатып алганда нәрсәләргә игътибар итәргә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турдан туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин шулай ук тыңлаучыларны кызыксындырган башка сорауларга җаваплар, ветеринария таләпләрен үтәү буенча киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Идрис Мөдәрисович, хәерле иртә. Хәерле иртәләр. Көзен койсы чирләрнең таралу куркынычы зур. Бигрәк тә мин инде Африка чумасы дуңгызлар арасындагы әйтеп үтәсем килә, чөнки бездә быелгысы бит инде 9 очрагы теркәлде. Шуннан башларым. Аннан соң кышлар арасында югары патогенлы грипп. Ул безнең менә бигрәк тә без ел сайын аны үтәбез бит инде куркыныч. Соң Җәйдән көзгә күчкән вакытта миграция башлана кышлардан. Алар инде бөтенесе урманнардан, кырлардан әкертен генә тау фирмаларына, битес фабрикаларга янәшә киләләр. Менә бу бик куркыныч тудыра. Аннан соң инде хайваннар арасында әгәр керсәк, сыерлар арасына безнең кытырга авыруда, җәй көннәрендә, җәй азакларында кышкы чорда артуы күзәтелә. Бу авыру инде бу бит инде кешегә дә зыянлы. Аннан соң көзге вакытларда без үткәрәбез инде яз көз сыерлар арасында, сыер җенесләр арасында кан алу оештырыла бит инде. Кан алуга без тикшертәбез ветеринар дәүләт берләшмәсе белгечләре. Монда беренче чиратта бруцеллез дигән авыру, аны исключать итәбез һәм лейкоз. Йорт хайваннарын кышларны йыгышлы авырулардан саклау чараларына да тукталсагыз иде. Күп районнарда, авыл җирлекләрендә, авылларда дуңгыз тотучылар бар. Ябык тоту. Бер кашанда чыгарга ярамый. Алар ябык торырга тиеш. Аннан соң аерым кием, бигрәк тә ашаткан ризыклары, бу инде столовойдан калганмы, өйдә калган ризыклары, һәрберсе дә 30 минуттан артык, ким дигәндә 30 минутта кайнатылып, пешереп бирелергә тиеш. Аларга алынган азыкларның да ветеринария таләпләренә туры килеп, Меркурий аша электронный ветеринар сапаран документы булырга тиеш. Аннан соң бигрәк тә менә инде яңгырлар үтте, әйбәт, гөмбәләр хәзер урманда, гөмбә үрчей, гөмбә вакыты җитте дип сөйлибез инде. Шулар арасында инде дуңгыз тотучыларда кош, тавык, каз, үрдәк тотучыларда булырга мөмкин. Чөнки ул вирус дуңгызлар арасындагы Африка чумасын алсак та, кышлар арасындагы югары патогенлы гриппны алсак та, алар вирус булганга күрә, кеше караучы дип сөйлибез инде. Һәрбер кеше урманнан кайткач үзе белән алып кайтырга мөмкин. Шуңа күрә бу беренче чиратта кием салымны алыштырырга кирәк, кергән вакытта дезинфекция ясау, бигрәк тә калган гөмбәләрне, җиләк җимешнеме, аны бер кашанда дуңгызга да, тавыкка да, казга да, үрдәккә бирү тыела. Малларга, төрле авыруларга каршы прививка ясату ни өчен мөһим? Теләсә каян, теләсә ким, бу инде перекупщиклар дип урысча әйткәндә алып сатарлардан сыермы, үгезме, бозаумы, сарыкмы дигән кебек атмы, кыш-кырткада бу нитә инде тиеш кыш-кырткада документсыз алмасыннар. Чөнки күп кенә регион чуман алган вакытта инде 100дән артык аның чырагы быел 50дән артык регионда килеп чыкты. Кыш гриппы да менә безнең Самар өлкәсе бик күп авылларда бүгенге көндә югары патогенлы грипп күзәтелде, теркәлде. Шулай ук шуңа күрә дә документ булырга тиеш бердән, икенчедән прививка. Прививка килгән вакытта каяңна алсалар да, ит өчен булса да, шалыр өчен малны алып кайткан вакытта үзенә итлеккә булса да, аның прививкасы булырга тиеш. Беренче себер түләмәсенә каршы, аннан соң инде туберкулизация үткәрү, туберкулез өчен кеше өчен дә зыянлы. Шулай ук кан алу мәҗбүри. Монда канны алып бруцеллезга, лейкозга тикшерелә инде беренче чиратта. Һәм прививкаларында инкар дигән авыру бар безнең инде урысча әйткәндә үзебезнең телдә. Һәм башка менә төп
прививкада булырга тиеш, вакцинацияда вакытында тиешинче. Шуңа күрә һәр вакытта каян гына ниндидә хайван, мал, туар, кош-корт алып кайткан вакытта иң беренче район ветеринарий берләшмәләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ярминкәләрдә, базарларда сатыла торган ашамлыкларның сыйфатын тикшерү ничек оештырыла? Һәрбер алып килә торган монда инде эшмәкәрләрме, авыл крестьян хуҗалыкларымы, фермер хуҗалыклары, шулай ук инде агрофирмалардан нинди генә продукция килсә дә, монда инде сөт продукциясе, ит продукциясе, яшелчәләр дә, җиләк-җимеш тә, нинди генә продукция килсә дә, иң беренче алар ветеринарий таләпләрен үтәргә тиеш. Бу нәрсәдән гыйбарәт. Иң беренче Меркурий аша электронный ветеринар сапарын документ булырга тиеш. Аннан соң лаборатория үткән кагазлары тиешле. Әгәр инде булмаса бу ветеринарий справкаларында, ветеринар сопроводительный документларда аларның аерым бер пунктында язылган булыр. Шул тикшерелгән ит клейма үткән булырга тиеш. Сөтне шулай ук тикшерелә лабораториядә, чөнки сөт белән ул бит инде кайнатылмаган, күп төрле авырулар таралырга мөмкин. Шул әйтеп үткәнчә, бруцеллезда, туберкулезда һәм башка лейкоз инде шулай ук сөт белән күпчел вакытта. Шуңа күрә мин әйтәсе килә, теләсә каян, теләсә нинди иләр арасында, базарның тирәсендә, читтә торып сатучылардан сак булсыннар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин белән әңгәмә карадыгыз.